Сәлем достым! Сәяхетчилер һәм яңа җирләрне ачучылар белән танышуыбызны дәвам итәбез. Узган тапшыруларда нәрсә турында сөйләшкәнебезне хәтерлисеңме? Тапшыруны карый алмадым дисеңме? Бер дә борчылма, достым. Узган тапшыруны Шаян ТВ-ның сайтына яисә YouTube каналына кереп карый аласың. Ә хәзер миңа кушыл, бергәләп белемнәребезне яңартырбыз. Димәк, миннән сорау, синнән җавап. Киттек! Беренче сорау. Дөнья тирәли сәяхәтне кем иң беренче булып башкарган? Дөрес! Американы көньяктан уратып үтеп, көнчыгыштан бару планын Португалияле Фернан Магеллан тәкъдим итә. 1519 елда сәяхәткә 234 кешедән торган 5 корабль кузгала. 234 кеше. Бу санны истә калдыр, достым. Магеллан Атлантик океан белән Тын океанын тоташтыручы бугаз таба. Хәзер ул бугаз аның исемен йөртә. Магеллан беренче булып Тын океанны кичеп үтә һәм аңа исем бирә. Ә 1521 елда Магеллан флотилиясе күп утраулар төркеменә якынлаша. Соңрак ул утраулар Филиппин утраулары дип атала. Сәяхәтче утрауда яшәүче ике кабилә арасында чыккан сугышта катнаша һәм үзенең сугышчыларын каплап батырларча һәлак була. Магеллан үлгәннән соң экспедицияне Хуан Себастьян Элькано кабул итеп ала һәм игътибар, беренче дөнья тирәли сәяхәтне ул тәмамлый. Туган якларына соңгы кораб белән 18 моряк кына исән-сау кайтып җитә. Юлга ничә кеше чыкканын хәтерлисеңме? Син ничек уйлыйсың? Дөнья тирәли беренче сәяхәт иткән диңгезче исемен йөртергә кем лаеклы икән? Магелланмы, әллә инде Эльканомы? Минемчә, икесе дә лаек. Чираттагы сорауны тыңла, достым. Антарктиданы кем ачкан? Антарктиданы Фаддей Беллинсгаузен һәм Михаил Лазарев ачалар. Алар экспедицияга зур булмаган, ләкин ышанычлы нык 2 судно белән чыгып китәләр. Кораблар башта Магеллан юлы белән баралар һәм Көньяк Америка ярларына җиткәч, көньякка борылалар. Күпмедер вакыттан соң аларга йөзеп йөрүче боз таулары, айсберглар очрый башлый. Айсберглар арасыннан үтү кыенлаша, ләкин безнең диңгезчеләргә уңыш елмая. Һәм 1820 елның гыйнварында горизонтта боз һәм кар белән капланган билгесез җир пәйда була. Диңгезчеләр ярга якын килеп материкка чыга алмыйлар, чөнки океан үтә алмаслык боз белән капланган. Шулай да экспедицияның судно журналында яңа 6-нчы материк Антарктиданы ачу турында язма барлыкка килә. Әйткәнемчә, безнең моряклар материкка чыкмыйлар. Шуңа күрә төрле фикерләр бар. Кайберәүләр аларны материкны ачучылар дип санамыйлар. Ләкин без рус сәяхәтчеләре белән горурланабыз. Һәм иң мөһиме, экспедиция составында Казан университетының яшь галиме Иван Симонов та була. Антарктида картасына күз салсак, Симонов борынын, Симонов калкулыгын һәм Казан тауын күрә алабыз. Тын океандагы бер утрау шулай ук Симонов исемен йөртә. Иван Симонов 1846 елда Казан университетының ректор булып сайлана. Оның җитәкчелегендә Казан астрономик обсерваториясе төзелгән. Якташыбыз белән горурлана алабыз, достым. Һәм синең белән алдагы сорауга күчәбез. Һиндстанга диңгез юлын ачкан диңгезчене беләсеңме? Әйе, Васко да Гама. Африканы уратып беренче тапкыр Европадан Һиндстанга диңгез юлын ача. Киләсе сорауны тыңла. Төньяк Америка һәм Россия арасындагы бугаз белән диңгез кем хөрмәтенә аталган? Дөрес, нәкъ шулай, Витус Беринг хөрмәтенә. Һәм соңгы сорау. Рус сәяхәтчеләреннән кем 3 диңгез артына сәяхәт кыла? Нинди 3 диңгез артына сәяхәт дисеңме? Каспий, Һинд һәм Кара диңгезләре турында сөйлим мин. Аңладыңмы? Дөрес, сүз рус сәяхәтчесе Афанасий Никитин турында бара. Достым, исеңдә калдыр. Афанасий Никитин Һиндстанда булган беренче Европа кешесе. Ул гарәп һәм фарсы телләрендә яхшы сөйләшә һәм Һиндстанда 3 ел гомерен уздыра. Сәяхәте турында алып барган язмалар 3 диңгез артына сәяхәт дигән китапка әверелә.
Синең бу китап турында ишеткәнең бар идеме? Бүгенгә шулар, достым. Белемдә көч, шуны онытма. Очрашырбыз!